Участок инспекторы холык арасында иң көп була торган кеше. Берәрсе алкоголь кулланып өйдә тавыш чыгарса да, зыян күрүчеләр булса да, башка тәртип бузулар күзәтелсә дә, алар янына беренче булып участок инспекторы ашыга. На сегодняшний день у нас на 8 участках работает 5 человек, 5 участковых. Тяжелая работа на самом деле, сопряжена с опасностью. Участковые уполномоченные в первую очередь прибывают на все происшествия, что бы ни произошло, будь то от простого отключения электроэнергии до, не дай бог, тяжких преступлений, в первую очередь приезжает именно участковый уполномоченный. Социаль яктан уңышсыз дип саналган гаиләләрне ирегеннән мәхрүм итү белән бәйле булмаган җәза алучылар төрмәдән чыгышларын да алар даими контрольдә тота. Инспекторлар хукук сагында торучы гына түгел, кирәк булганда психолог та, киңәшче дә. Эш инде минем үземнең эшне бик кирәкле дип шутлыйм. Халыкка ярдәм итү, халыкка ярдәм итәбез. Авыр чакларда була, эштән кайтып, төнне сообщениелар керә дип әйтим, сообщение дип әйтик инде без аны. Төнне дә чыгып китәсем, 2дә дә, 1дә дә чыгып киткән чаклар бар. Семьяда төрле хәл була, төрле кешеләр сугышалар, талашалар. Даими төстә җинаятьчелек, әтиян игътибарыннан читтә калган балалар, эчкечелек һәм наркоманияны профилактикалау белән шөгыльләнүче хезмәт ияләренә төрле хәлләр белән очрашырга туры килә. Мен төрле хәлләргә юлыгабыз инде без инде эшләгән дәврдә. Семейный психолог та буласың, төрле советник та буласың семьяларга дигәндәй. Сугыш чукмарлары сәрхүшләр белән аерым телдә сөйләшү сорала. Кемнедер үгетләргә ярдәм кулы сузарга кирәк, кемгәдер катырак итеп әйтүдә уңай нәтиҗә бирә. На сегодняшний день имеется, конечно, не комплект, так как работа действительно тяжелая. Не каждый согласен ее исполнять, не каждый готов и может ее исполнять. Участковый уполномоченный обязан, в принципе, на участке знать не только имя, фамилия каждого гражданина, но знать определенный контингент, то есть это подучетные, некоторые семейные дебоширы и так далее. Участок инспекторы халыкка иң якын кеше. Үзләре эшләгән участокта яшәүчеләрнең исем фамилиясын гына түгел, нинди шартларда гомер итүләрен дә белеп торучы кешеләр алар. Авыл җирендә хукук саклау белән бәйле бөтен проблемаларда алар катнашында хәл ителә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.